Сәлем, хөрмәтле тамашачы. Эфирда йолдызлык мизгелләре тапшыруы. Ярты сәгать дәвамында без сезне сәнгатькә гашыйк булган, үз тормышын сәхнәдән башка күз алдына китерә алмаган, үзләрен горурланып йолдызчыклар дип атаучы яшьләр белән таныштырачакбыз. Созвездие йолдызлык фестиваленә 18 ел. Уйлап кына карагыз. 18 дип әйтерләр берәүләр. 18 генә дип җавап бирерләр бүтәннәре. Ике як фикере дә ялгыш булмас. Чөнки безнең горурланырга хакыбыз бар. Әмма ләкин алга таба үсеш планнарыбыз да әле шактый. Безнең тапшыруыбыз вакыт машинасы сыман. Ул безне хәзерге тормыштан фестивалебезнең элеккеге мизгелләренә, бүгенге көндә танылган артистларыбыз сәхнәгә үзләренең беренче адымнарын ясаган чакка алып китә. Димәк, дуслар, тарихка юл тотабыз. Алга! 2003 ел. Ярчалы шәһәренең 7-нче музыкаль мәктәп лицейы. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Нәфисә Исхак кызы Әхмәтшина 14 яшьлек малайның тормышында хәл иткеч карар кабул итте. Рузиль, син быел вокал номинациясендә солист буларак чыгыш ясарсың. Әйе, дуслар, солист буларак беренче чыгышы абсолют җиңүгә әверелде. Бу гран-при. Һәм аның кыйммәтлеге икеләтә артты. Чөнки аны яшь Рузильгә Татарстан Республикасының беренче президенты, фестиваль хәрәкәтебезнең нигез салучысы Минтимер Шарип улы Шәймиев тапшырды. Бурные овации! Звезде на небе и звезде на нашей сцене! Шул ук елны ансамбль составында да Рузиль Гатин җиңүгә лаек булды. Туры килде микән, юк микән, тик Рузиль катнашкан вокаль ансамбльнең исеме дә нәкъ тапшыруыбызның исеме кебек яңгырый. Мизгел. Шул елны ансамбль башкарган изге җир җыры Мизгелнең йөзе кашы булып калды.
Созвездие йолдызлык фестивале хәрәкәтенең башкарма дирекциясе Кырымда үтә торган иҗат сменасы кысаларында бу чыннан да искиткеч җырга клип төшерергә булды. Нәкъ шул вакыттан Рузиль Гатин исеме иң популяр концерт мәйданнарында яңгырый башлады. Цветут сады, шумят поля. Россия вольная, страна прекрасная, любимый край, моя земля. Нашей силушке лучистой нету равного в бою. Богатырь, герой, народ российский славит родину свою. Светит солнышко на небе ясное, цветут сады, шумят поля. Россия вольная, страна прекрасная, любимый край, моя земля. Любимый край, моя земля. Дәүләтебезнең игелеклегенә багышланган җырны башкарган өчен 2015 елда Рузильгә Татарстанның ат казанган артисты исеме бирелде. Һәм аның кыйммәтлеге шулай ук икеләтә артты. Чөнки пирамида сәхнәсендә аны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов тапшырды. Человек, который предан фестивальному движению созвездия йолдызлык с самых юных лет и остается преданным до сих пор. Бүген Рузиль Италиядә җырлый. Республикабызда анын бөтен дөньяга тарата. Татарстан халкы исеменнән зур рәхмәт сиңа, Рузиль, һәм уңышлар. Казанда туган кечкенә генә 10 яшьлек кызчык Сәйдә Мөхәммәтҗанова 2008 елда беренче тапкыр Созвездие йолдызлык фестивале сәхнәсенә адым ясады. Сәйдә башкаруында эстрада фестиваленә бер дә хас булмаган кунаклык мөнәҗәте залда утыручы һәр тамашачыны таң калдырды. Des
Созвездие йылдызлык минем күңелемдә һәм минем йөрәгемдә бик мөһим урын алып тора. Чөнки минем иҗат җимешемдә 5 яшемнән созвездие йылдызлыкта катнашуым белән башланды. Һәм мин анда 3нче урын алдым. Һәм инде һәр елны мин катнашып тордым. Һәм түземсезлек белән көтеп алдым шул бәйгене, чөнки ул бәйгедә мин бик күп дуслар белән аралашам, бик күп дуслар белән танышам. Инде 2014 елда ниһаять мин гран-при иясе булдым. Су буйлап татар халык җыры белән. Һәм бүгенге көндә урысча әйтмешли, ул минем визитный карточка булып бара. Шул тирәне бит ул, киң бит ул. Караңгы төн, болытлы көн, без аерылган көн бит ул. Инде үземә кайтканда мин музыкаль мәктәпне бетердем, 2 кызыл дипломга. Ул да булса вокал һәм фортепиано дәресләре буенча. Бүгенге көндә мин 11нче сыйныфта укыйм, 4нче гимназия интернатта белем алам. Быел минем бик җитди һәм авыр ел, чөнки егә балаларыннан бик күп тора. Ләкин параллель рәвештә мин алып барам үземнең иҗатымны да. Быел минем өчен шундый бик зур бәйге ул Рәшит Ваңапов исемендәге фестиваль иде, кая мин 1нче урын алдым. Ә инде хәзер мин әзерләнәм Әлфия Азалованың бәйгесенә. Шул
үз тормышымны телләр белән бәйләргә, ләкин тормыш кая алып килер беркем дә белми, ләкин иҗат минем мәңге күңелемдә. Лайыклы кешеләргә мактаулы исемнәр тапшыру, дөресен әйткәндә, бик яхшы традиция. Мәсәлән, 2008 елда Созвездие йолдызлык фестиваленең гала концерты вакытында Минтимер Шарипов Шаймиев Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре исемен Яшел Үзәндә туып, үскән хезмәт итүче Васильева Елена Львовнага тапшырды. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, Елена Львовна моңа бик тә лаеклы. 2004 ел. Елена Васильева җитәкчелеге астында Орфей халык бию студиясе Созвездие йолдызлык фестивале сәхнәсе белән беренче тапкыр таныша. 24 биюче сәхнәдән барлык тамашачыларга яңа ел сәламнәре юлый. Шул елда кече номинациядә төркем 2нче урынга лаек була. Бу беренче булмаган урын төркемдә катнашучыларның үз үсләрендә тагын да ныграк эшләү өчен тәргеш булды. Һәм алдагы 5 ел дәвамында Орфей бию төркеме Созвездие фестиваленең сәхнәләрен штурмлады.
Чтоб настоящим стилягой стать, нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не полька, не кадриль. Есть атомный, еще есть гамбургский тройной. Попробуй научиться парить ты заводной. Ты любишь буги-вуги, ты любишь буги-вуги, ты любишь буги-вуги, ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги, ты танцуешь буги-вуги каждый день. Это свитербак, это рок-н-ролл. Ты не должен различать, где потолок, где пол. И если ты устанешь, то присядь, но ненадолго. Ты начал танцевать, чего сидеть без толку. Слышишь этот ритм и чуешь этот драйв, значит ты свободен в танце. Вот это кайф! Мы любим буги-вуги, мы любим буги-вуги, мы любим буги-вуги, мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день. Мы любим буги-вуги, мы любим буги-вуги, мы любим буги-вуги, мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день. Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день. Һәм менә ул көтеп алган җиңү. 2009 ел. Гран-при. Мы любим буги-вуги! Им вручается кубок, медали, видеокамера от Фонда поддержки развития культуры при президенте Республики Татарстан, а также сертификат на видеоклип Одесского семейного образовательного телеканала «Радость моя» и приглашение в Москву на съемку музыкальной программы. Поздравляем вас, ребят! Мы вас любим, искренне любим. Аз вакыт эчендә миллионлаган йолдызчыклар турында сөйләп бетерергә мөмкин түгел. Шуңа күрә киләсе тапшыруда вакыт машинасы безне сәләтле яшьләребезнең йолдызлык мизгелләренә янәдән алып китәчәк. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.